Казанның индустриально-педагогический техникумында, кыскача әйтеп әйткәндә, Киптадинда электротехника дәресе барганда, ишек ачылып, әлеге армиядан кайткан егет арттагы партага кирип утырды. Укытучы ниндидер сорау биргәч, бу егет җавап биргәндә, мин борылып карадым, алдарак утыра идем. Бу егет тә миңа карады да, күрәсең, бер күрүдә гашыйк булган. Миңа Мамадыш районы Шәтче баш авылы егете Егоров Петр Дмитриевич шул мизгелдән соң мине, Рауля Миннекаеваны, кайда булсам да, авылга кайтсам да, поездларда очратып, гел янәшәдә булды. Стройотрядларга да бергә бардык, сызымнарны сызарга да гел булышты. Гел бергә буласы килү сәбәбе белән Петр Дмитриевич миңа өйләнешергә тәкъдим ясады. Матур иттереп өйләнештек, никахлар укытып, авылда туйлар ясап. Инде яхшы гына укып бетергәч, бардык сестричка Рәйсәләр янына. Алар анда жизни белән яшиләр иде инде Дружба поселогында. Яшь специалист Петр Дмитриевичка прораб булып урнашкач, бер бүлмәле квартира бирделәр Нефтьюганский районы Пойково поселогында. Бер елдан 1984 елның 25 декабрендә көтеп алган беренче балабыз, кызыбыз туды. Тәскирәт әтәбезнең киңәше белән аңа Альбина дип исем куштык. Яратуда туды кызыбыз, яратуда үсте ул. Тормышның гел матурлыгын күреп, тынычлыкта, бар яктан да иркенлектә, муллыкта яшәгән гаиләбездә мәктәпне тәмамлады, институтны тәмамлап, яхшы билгеләренә генә инде шатланып эшләп йөргәндә, бер егет гашыйк була кызыбызга. Сталбищының Артур Валиәхметов. Артур бик яратып йөри кызыбызны. Барыбер син минеке буласың диеп, өйләнергә тәкъдим итеп, кызыбызны үз куенына ала, яңа гаилә очагын кабызып, үз гаилә уяларын корып, инде үзләренең 2 балалары туып, Анира һәм Айзар. Спать ложимся, да? Да, больше как носики. А зачем нужна Божья коровка? Чтобы было светло. Яратуда, муллыкта, гел шатлыкта, бик рәхәттә яшиләр бердәмлектә. Альбина кызыбыз бик яратып бию түгәрәкләренә йөрде. Гел беренче урыннарны алдылар. Ул вакытларда видеоларга төшерергә уйламаганбыз, ләкин бер видео бар. Абыебыз Рафик Миннекаев Вахит авылында үткәргән сабан туенда Камил абый Миннекаевның кызы Лилия Миннекаева белән тиз генә бер бию әзерләделәр дә, рәхәтләндереп, шаугыр килдереп биеделәр сабан туенда шайтаннар биюен. Минем кызым Альбина һәм Камил абыйның кызы Лилия. Вот они, настоящие два шайтана. Один казанский шайтан, другой нижнетагилский. Birisi Kamil Миннекаевның кызы, икенчесе Рауля Миннекаева булып, хәзер инде Егорованың кызы. Безнең кадерле кызыбыз, кызым Альбиночка, 40 градустан артык салкын көндә тусаң да син, җылы җанлы, син безнең йомшак, уңган, гел шатлыклы, ярдәмчел, бик шук, якты, яхшы, изге җанлы, сылу кыз балабыз син безнең кызыбыз.
Рәхмәт, кызым, безне әти-әни итеп сайлап, гаиләбездә туганга. Рәхмәт, хәзерге рәхәт тормышың белән безне шатландырганга. Әти-әни өчен иң мөһим нәрсә шул баланың шатланып, сәламәт булып, рәхәттә яшәгәнен күрү, белү. Гел дә шулай, шатлыкларда, мул иркен тормышыгызда, балаларың шатлыгында сәламәт булып, мәңге рәхәт яшә, кызым. Яраткан кешең балаларыгыз белән. Котлыйбыз, кызым, туган көнең белән. Бар нәселебез исеменнән. Он там не все. Это кыр-кыр, давай пойдем. Нас Равиль снимает. Привет. Это как... Рахмет. Рахмет за подаренную жизнь. Я очень благодарна, что с именем Ати. Очень-очень тебя люблю и целую. Когда ты же была малюсенькая. Это я бабушка. Мин шулай до сих пор Ати сими бик этот ценю и ярата. Просто уж сейчас вот так редко. Рахмет, ярелис. Она бүгін они тоже за 5 лет первый раз. Последний раз как раз, по-моему, где-то 5 лет назад, что ли, приезжали тоже. Айда. Его собственной персоной. Ох, крепкие руки. Жылылык белән, рәхәттә, үз тормышыгызда яшәгез, кызым, яна. Ты снимаешь, Рахмет әйтәсем килә безнең әнигә, әтигә за то, что нам жизнь подарили. И біз живем счастливую, прекрасную жизнь. Всему роду, и особенно, мне вообще счастлива, что я родилась на этой планете, и счастлива, что минем әти, они именно сіз. Вот, Рахмет, не было бы вас, не было бы нас. И вот это действительно ценно, что мы живем на этой планете. Рахмет, благодарю. Әтиегез Егоров Петр Дмитриевич мактауга лайыклы төзүче. Плодотворный труд и вклад в развитие строительной отрасли республики объявлена благодарность Егорову Петру Дмитриевичу, производителю работ общества с ограниченной ответственностью «Аркада Строй Универсал». Hayırlı gün kızım. Sen de уже big zor buldun. Bugün de sana tileyim. Самый главный тазалык, sağlık, selametlik, dünya бәхете, балаларың таза сау үссеннәр. Мужигең тоже таза сау булсын. Сезгә эшегездә, тормышыгызда зур уңышлар. Дальше да шулай әйбәт яшәгез. Сез туганнар безнең, сезнең барыгызны да яңа ел, якынлашып килүче яңа ел белән котлыйбыз. Барыгызга да исәнлек, саулык, бәхетле озын тормышлар. Балаларыгызның рәхәтен, шатлыкларын күреп кенә яшәргә язсын. Эшләгән эшләрегездә уңышлар, яңа еллар сезгә яңа бәхетләр алып килсен. Альбина, сине туган көнең белән котлыйбыз. Шулай ук Ходай исәнлектән аермасын. Балаларыңның шатлыкларын гына күреп яшәргә язсын. Мин Марияның сүзләренә кушылам. Менә кичкенә вакытларыгыз китте, кичкенә вакытта авылда яшидегез. Авылда бик күңелле. Мин әйтергә сүз дә калмады инде монда. Әйтсен дә шуларны. Нәрсә генә әйтим соң инде. Әйтерсең инде нәрсә булса да. Исән сау яшәгез, бәхетле булыгыз. Кызым, гомерле булыгыз, бәхетегез гомерлек булсын. Матур тормышта яшәгез. Поздравляю с днем рождения, счастья, здоровья. Будьте такой же замечательный. Расти детей, не болейте. С днем рождения. Спасибо. Я очень рада, что у меня такие братишки родные. И я еще скажу, остается такой же красивый, как я тебе написала, милый, добрый. Ты мне написал, да я тебя вообще не видела. Спасибо, я почитаю все, да. Скажу. Но спасибо тебе большое, что нам помогаешь. Да? Я рада, что Ленара такая сестра, старшая, заботливая. Спасибо тебе большое. Спасибо, так приятно вообще, очень приятно, спасибо. Все, ура! Все, Да.
Менә Раулдән дә апаема котлаулар. Туган көнең белән, кадерле апаем. Рәхмәт бик зур. Мине бик күп караганга балачак вакытларда. Син университеттан кайтадыр инде, мине берәр кызык урынга алып парадыр ингел. Рәхмәт шул вакытларга. Ә сиңа әйбәт тормышлар телим. Бөтен нәрсә әйбәт булсын. Хыялларың тормышка ашсын. Рәхмәт. Иң беренче тазалык, саулык, сәламәтлек, тынычлык инде аларның барсына да. Бергә барлык туганнар белән менә шулай аралашып, яхшы мөнәсәбәттә яшәргә язсын дип әйтәбез инде. Иң беренче сәламәтлек инде менә. Аннары озын гомер белән матур итеп кенә бергә яшәргә бу дөньяда нәрсәләр телибез инде. Шул теләкләр инде. Рәхмәт, Камил рәхмәт. Монда Камил абый менә әле генә әни килде монда. Вот прям минуту назад. Әнә монда әни дә. Рәхмәт, так приятно, Камил абый. Анда тумыйсызмы соң Татарстанда? Юк, тумыйбыз. Бездә монда менә бүген сутка, ә булар рәхмәт. Барлык теләкләреңә ирешергә насыйп булсын ям бу дөньяда. Амин, шулай булсын, Камил абый, амин, шулай булсын. Рәхмәт бик зур. Кадерле сеңлебез Альбина, котлыйбыз сине туган көнең белән. Иң бәхетле кеше булып, шатлыкта гына, муллыкта гына, гаиләң белән татулыкта яшәргә насыйп булсын. Иң изге теләкләр белән менә безнең зур гаиләбез Фәхретдиновлар гаиләсе котлый сине. Гел бәхетле, гел алга омтылышта, гел сәламәтлектә генә яшәсеңлеп, яшәгез бергә барыгыз да. Рәзилә апаң котлый бөтен гаилә Фәхретдиновлар исеменнән. Безнең күршәк шикелле бик тә матур, шатлыкта, бәхеттә, муллыкта, иркенлектә яратуда, хөрмәттә яшәүче сеңлебез Альбина. Кичкенә генә юбилей чигең белән Синең барлык якты хыялларың тормышка ашсын, сеңлем. Ты достойна этого. Әтиең белән әниеңә рәхмәт шушындый кызны алып кайтканнары өчен. Сиңа иң изге теләкләр белән без Мухаммедшиннар, без сине яратабыз, хөрмәт итәбез. Безнең кадерле кызыбыз Альбиночкабыз. Син безнең бик акыллы, русча мудрая, киңәшләрең белән гел булышып торасың. Энеләрең Ленарны да, Рауилне дә карарга булыштың үскәндә. Рәхмәт сиңа бик зур, кызыбыз. Син безнең өчен һаманда гел дә шулай кичкенә кызыбыз булып каласың, бала булып. Әтияне өчен балалар һәр вакытта да бала булып калалар. Рәхмәт, кызым. Гел шатлыкларда торсын һәр мизгеле тормышыңның. Шатлык булган җирдә сәламәтлектә, яшьлектә, муллыкта барысы да бар. Матур, яхшы тормышчан хыялларың тусын, һәм алар тормышка ашсыннар. Мәңге рәхәт тормыш, кызым. Кадерле кызыбыз, без сине бик яратабыз. Ә хәзер Артурның синең яраткан кешеңнең әнисе Мөнирә, әтисе Дамир Валиәхметовлардан музыкаль бүләк. Yauğan leysen yağmur bulup, yazın şeşek atkan güller bulup, sen tuğansın bu fanlı dünyaga, kütüp algan gaziz balla bulup. İzgi tilek bilen barşa dostlar kilgen, tebrik edip seni tuğan günün bilen. Yaşa bәхет bilen, yaşa şatlık bilen, tuğan günün bilen, tuğan günün bilen. Gürlətib ütkərdin bala şağın, anın sen kütmeysin qayta şağın. Moңсуланма yıllar ötədi, senin əli jırlap yaşar şağın. İzgi tilek bilen barşa dostlar kilgen, tebrik edip seni tuğan günün bilen. Yaşa bәхет bilen, yaşa
яшә шатлык белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Еллар агайырган аклар булып, язмыш сыный салкын карлар булып, без яшибез ләйсен яңгыр булып, ә син яшә сүнмәс бер җыр булып. Изге теләк белән барча дуслар килгән, тәбрик итеп сине туган көнең белән, яшә бәхет белән, яшә шатлык белән, туган көнең белән, туган көнең белән, яшә бәхет белән, яшә шатлык белән, туган көнең белән, туган көнең белән, яшә бәхет белән, яшә шатлык белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән.